Исәнмесез, сез Яңа Гасыр телеканалында сөйләшергә вакыт тапшыруын карыйсыз. Минем исемем Лилия Кадырова һәм бездә гадәттәгечә кунак бар. Аның музыкасы илебезнең иң яхшы залларында Мәскәү, Санкт-Петербург, Уфа, Казанда яңгырый. Чит илләрдә Америка, Япония, Германия, Төркиядә яратып тыңлыйлар. Халыкара фестивальләрдә катнаша. Табигать биргән талант, югары профессионализм, музыка пульсын тыю хас аңарга. Композитор, Тукай бүләк иясе, Россия һәм Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Татарстанның халык артисты, Россия композиторлар берлеге әгъзасы Резидә Әхиярова бүген бездә кунакта булачак. Әгәр сез егет икән, эш тапсын кулыгыз, кулыгыздан килгән кадәр игелек кылыгыз, һәммәгез дә минем теләктән улыгыз, бәхетле булыгыз, һәммәгез дә минем теләктән улыгыз, бәхетле булыгыз. Арагызда зинһар өчен булмасын пылыгыз, матур булсын, батыр булсын кызыгыз, улыгыз, һәммәгез дә минем теләктән улыгыз, бәхетле булыгыз, һәммәгез дә минем теләктән улыгыз, бәхетле булыгыз. Резидә ханым, исәнмесез? Бик шат безнең иҗат төркеме сезне үзебезнең тапшыруда күрергә. Сезгә әлеге чәчәк бәйләмен бүләк итүдән башлысы килә тапшыруны. Сезнең иҗатыгызга сокланып, татар сәнгатенә керткән өлешегез өчен рәхмәт әйтеп, бүгенге очрашу өчен рәхмәт әйтеп башлысы килә бүгенге интервьюны. Рәхмәт сезгә, хәерле көн. Резидә ханым, музыка язу бик серле процесс дип әйтәләр инде. Сез менә дөньяны ничек ишетәсез? Музыка беренче тапкыр кайда туа ул? Ничек башлана бу сихри процесс? Аны аңлату әлбәттә бик авыр, чөнки ул көтелмәгәндә туырга мөмкин. Менә бүген төнне ничектер уяндым да бер тема килде. Мин торып, хәтмәле аны язып куйдым, чөнки ул бик әһәмиятле моментта миңа кирәк ул тема. Менә шулай да була, кайбер вакыт төнне дә туа. Былай матур шигырь булса, мин аны укый башлыйм да, ул хәтмәле музыкага әверелә. Яисә каядыр уйланып, табигатьтә, яр буенда матур табигатьне күреп илһамланам. Анда да ниндидер менә шундый киң темалар, киң музыка өзекләре пәйда була. Ул төрлечә була. Кайбер вакыт срочно нәрсәдер кирәк, хәтмәле менә язырга кирәк, ниндидер әсәр. Ул вакытта инде ничектер үзеңне җыясың да эшли башлыйсың. Ул әсәр тизрәк тусын өчен. Төрлечә була. Резидә ханым, сез музыканы бик иртә, 7 яшьтә үк яза башлагансыз, менә шул бала чакка әйләнеп кайтып сөйләшик әле. Бәләкәй Резидә нинди булды икән? Уйладым икән ул шундый үрләр яулай чагынызның? Әлбәттә юк. Мин бит музыка мәктәбенә кергәч, скрипка буенча укый башладым, һәм пианинода өйрәнә башладым. Һәм менә бу инструментларда мин гади программа буенча гына түгел, минем дәресләрем. Мин аларны ничектер үземчә уйный башладым ул инструментларда.
ниндидер авазлар эзләп, нәрсәгәдер күкрәгәнне ничектер чагылдырып, яисә чыпчыклар җырлавын скрипкада уйнап. Менә шулай минем шундый образное мышление дип әйтәләр. Шуннан башланды минем музыка язуым. Шуны күреп, әнием үстерә башлады. Музыка училищесында Мирсәет Яруллинда, консерваторияда Рафаэль Беляевта белем алгансыз, студенткага аларның йогынтысы зур булгандыр. Әлбәттә, әле мин музыка мәктәбендә укыганда, безнең музыка мәктәбендә беренче композиция класслары ачылды. Аны Лоренц Блинов дигән композитор шул башлаган иде. Беренче мәртәбә безнең шәһәрдә. Мин инде музыка яза башлагач, аның классында әлбәттә укый башладым. Гомумән безнең музыкант юлы бик катлаулы, бик зур, бик озын. Музыка мәктәбе 7 ел. Әле училищега кадәр тагын 1 ел 8нче классны тәмамларга кирәк. Димәк, 8 ел музыка мәктәбе, 4 ел музыка училищесе, ул 12 була, һәм 5 ел консерватория. Тагын 5 ел. Бик зак. Шуннан гына да әле консерваторияны бетергән, композицияда укыган студентлар да композитор булмыйлар кайберләре. Әлеге мизгелләрдә тапшыруыбызның генераль партнерына рәхмәт әйтсәк тә урынлы булыр. Омикрон клиникасы сезгә тормышны барлык матур төсләрендә күрергә ярдәм итәчәк. Ышанычлы клиника заманча медицина җиһазлары күз күремендә алау бар тик 13599 сумга. Бик күп канәгать калган пациентлар Омикрон клиникасы Казанда, Зинин урамы 1-нче йорт адресы буенча урнашкан. Рәхим итегез. Сез студент вакытыгызда курсташыгызга кияүгә чыгасыз, берничә елдан кызыгыз туа. Иҗатка, укуга йогынты ясадымы бала туу? Беләсезме, чынлап та мин 3нче курста консерваторияның бала таптым. Аңынчы мин бөтен экзаменнарны досрочно сдавать иттем. Аннары инде менә мин бала табып, ул булды декабрьнең ахырында. Үземнең курсташлар белән мин февраль башында, ничек сессия беткәч, укырга чыктым. Ничектер менә оештырдык без, минем әнием, иремнең гаиләсе миңа булыштылар. Мин консерваторияда дәвам иттем укуымны һәм шул курс белән мин тәмамладым да. Менә шулай булды. Ул әлбәттә бик авыр иде. Алай теге укуны да, баланы да бөтенесен шулай совмещать итү. Бик авыр, әмма ләкин менә мин тырыштым шулай калмаска. Минем характерым шундый, әлбәттә, һәм ярдәм булгач шулай булып чыкты. Сезнең балагыз да җырлар тыңлый үскән инде алайса. Әлбәттә, җырлар тыңлый, безнең уйнауларны тыңлый. Көне-төне чөнки пианино артында занятиялар төрле. Шулай булып чыкты. Резда ханым, менә сезнең кызыгызга шул музыкага булган мәхәббәт, сездәге кадәр дәртле мәхәббәт күчте микән? Сезнең бит инде хәзер оныкларыгыз да үсеп килә. Әлбәттә, минем кызым музыка белән шөгыльләнде. Ул шулай ук музыка мәктәбен бетерде. Аннары музыка училищесенә хәзерләнәдер. Ничектер керергә дигәндә музыка училищесенә, аның сүрелде. Башка юнәлешкә. Башка юнәлешкә.
Ул телләр буенча институтка керде, филология факультеты, англо-немецкий факультетка. Әмма ләкин музыканы ул хәзер дә бик ярата. Кайбер вакыт үзе ничектер менә җырлап та куя. Яратмаган кеше яратмасын, андыйларга яну ярамый. Яратырга кирәк факир кебек, яратырга кирәк зөһрә кебек. Яратмыйча безгә ярамый. Яратыгыз туган ягыгызны, яратыгыз сөйгән ярыгызны. Бер нигә дә карамый, мәхәббәтсез яшәү ярамый. Яратыгыз туган ягыгызны, яратыгыз сөйгән ярыгызны. Бер нигә дә карамый, мәхәббәтсез яшәү ярамый. Сезнең иҗатыгызда Тукай темасы зур урын алып тора. Моңлы сазым симфоник поэмасы, соңрак шагыйрь мәхәббәте операсы, шагыйрьнең эчке дөньясын ачып бирүче шагыйрь мәхәббәте операсы гомумән татар театры өчен зур вакыйга булды. Муса Җәлил исемендәге опера-балет театрының директоры Рауфәл Мөхәммәтҗанов үзенең интервьюсында операның беренче версиясын караганнан соң режиссерны да, художникны да алыштырдык дип искә ала. Милли традицияларга таянып, милли геройның эчке дөньясын ачу, кеше буларак тасвирлау иде максат монда Резидә ханым. Мин бик яраттым балачактан Шүрәле балетын, әлбәттә. Берничә мәртәбә мин аны карадым, кичкенә булганда. Безне мәктәп белән дә алып барганнар иде опера театрына, әткәйләр белән дә мин анда бардым. Һәм миңа бик ошыйдыр ул балет. Мин бер кайчан уйламаган идем, мин шул опера театрына үзем дә кайчанда булса нәрсәдер язу турында. Минем әти-әниләр таныш иде Мирсәет абый Яруллин белән. Һәм Мирсәет абый язган иде балалар өчен сюита. Ул сюитага шулай ук Шүрәле темалары, шул су анасы, тагын ниндидер шундый моментлар кергән иде. Без симфоник концертларга йөридек, әнкәй белән, әткәй белән. Шул кызыксынулар инде киләчәктә Ринат абый Харис миңа тәкъдим иткәч, бу теманы опера театрына опера язырга, мин әлбәттә инде илһамланып яза башладым. Опера язу минем өчен беренче опыт булды ул. Бик катлаулы жанр. Ул балеттан да катлаулы жанр дип уйлыйм мин үземчә, чөнки анда хор, анда төрле тавышлар, төрле тембрлы тавышлар. Аларны күздә тотып язырга кирәк. Мөмкинлекләрне җырчыларның сәхнәләштерү моментлары, төрле мизансценаларны күреп язырга кирәк. Опера язганда син үзең композитор гына түгел, син киләчәк куелышларны да, постановканы да күздә тотып, мин шулай язам. Ничек мин менә куер идем аны, ничек менә булыр иде ул сәхнәдә. Шуңа күрә опера язу бик катлаулы нәрсә. Соңрак Алтын Урда балетына музыка язгансыз. Аннан соң Сөембикә операсы. Тарихи шәхесләрне тудырганда сезнең Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм тарих институтының аспирантурасын тәмамлауыгыз йогынты ясагандыр. Тарихи шәхес Сөембикә ханбикәнең дә татар хатын-кызларының дәүләт белән идарә итүе, хатын-кыз буларак бәхетсезлеге, 3 тапкыр көчләп кияүгә чыгуы, баласыннан аерылуы, буларны сез бик тирән тасвирлыйсыз. Ансы да бар, төрле фикерләр яңгырый. Сөембикә минем өчен ул әлбәттә менә Тукай кебек бер символ. Ул бит менә безнең татар тарихында беренче һәм
әлеге вакытта соңгы шундый җитәкче. Әйе. Хатын-кыз. Ханбикә, хатын-кыз буларак. Әмма ләкин менә шулай гасырлар буенча безгә кадәр килгән икән бу легендалар, бәйтләр. Ул халык аны бик яраткан димәк. Әйе. Ничектер яраткан, аңа омтылган. Мин дә аның образын бик яратам. Ул ниндидер менә якты кеше минем өчен. Аның тормышы әлбәттә бик катлаулы булган. Ул вакытта ул ханбикә булса да, Сөембикә барыбер мәҗбүр булган киңәшеп ир-атлар белән хәл итәргә. Аны бит мин уйлыйм барыбер ничектер менә үгетләп, инде алдап Мәскәүгә җибәргәннәр. Мин ышанмыйм ул үзе теләге белән киткәненә. Әйе, шул. Баласы белән. Безнең операда ул момент чагыла. Минем өчен ул җан эзгеч менә шундый момент. Миндер легендалар, мифлар без бит инде ышануда яши, Сөембикә манарасыннан ташланган дигән. Алай да диләр, алай да диләр. Вариантлар. Безнең бит Сөембикә менә операның ахырында шул төгәл генә без белмәгәч, без аны мистик шундый рәвештә ул манара кебек безнең декорация. Манара ишына китә ул. Сезнең ике операгыз, ике балетыгыз да Татарстанның халык шагыйре Ринат Харисның либреттосына язылган. Шулай ук күп кенә җырларыгыз, Үлмәс кабатланмас зәңгәр томан җырының да авторы Ринат Харис. Сезнең менә бу уңышлы тандемыгыз ничек туды? Ринат абый белән мин 14 яшемнән таныш. Берничә еллар димәк без аралашмый торган идек. Ул вакытта инде ул мәдәният министрының урынбасары иде. Хәзерләнгән шигырьне миңа тәкъдим итте. Ул да булса Юатма дигән җыр Вафира Гизатуллина башкаруында ул яңгырады. Без аны махсус Вафира Гизатуллина өчен яздык. Чөнки Вафира аның концертында катнашырга тиеш иде. Һәм ул Вафира Гизатуллинаның яраткан җыры булып калды. Менә соңгы аның концертларында яңгырады. Шулай башланды, дәвам итте безнең инде җыр юнәлеше. Без Ринат абый белән актив эшли башладык, җырлар яза башладык. Ул миңа шул очрашуда үзенең бер-ике җыентыгын бүләк итте. Анда миңа бик ошады Зәңгәр томан дигән җыр. Ул вакытта әле шигырь. Шигырь әле ул вакытта. Минем уйларымда ул җыр булып яңгырый башлады. Мин аны бераз берничә сүзен үзгәрттем дә, җыр яздым, аңа күрсәттем. Ул булып чыккан Лилия апага багышланган шигырь. Аның хатынына. Шулай бу җыр тормышка килде. Аны
мин тәкъдим иттем. Ул вакытта мин Римма Ибрагимова белән дә бик актив эшлидерем. Римма Ибрагимовага без аны радиога яздырдык. Әмма ләкин радиода ул худсовет аша үтмәде. Зәңгәр томан худсовет аша үтмәде. Шулай булды. Анда бик шундый җитди худсовет иде. Миңа әйттеләр, бу ниндидер ресторанный шлягер, фәлән тегән. Ну, мин инде ярый пока бүтән тәкъдим итмәдем бүтән кешеләргә, бүтән җырчыларга. Берничә ел үтте, мин аның турында тагын ничектер үзем уйный башладым рояль артында. Ничек инде бу нинди ресторан нәрсәсе булсын дип уйлап куйдым да, тагын кабат инде ул вакытта Венера Ганиева белән бик без актив эшли башлаган идек. Ул берничә ел арасында аңа тәкъдим иттем, ул җыр бик аңа ашады. Без тагын бүтән язма ясадык. Шул ук Вадим Усманов ясады аны, бераз үзгәртебрәк. Ну, бик артык үзгәртмәде дә аранжировкасын. Венера белән яздырдык та тагын худсоветка куйдык. Ул вакытта худсовет әгъзалары үзгәргән иде. Икенче мәртәбә ул Нура үтте. Худсовет беткәч, мин кызыксындым, ничек бу үттеме, юкмы, әллә тагын үтмичә калдымы дип. Һәм миңа урамда Рөстәм абый яшен очрады. Шул менә Горький урамында. Ой, Резеда, без синең җырыңны бүген тыңладык, шул хәтле матур җыр. Мин сезне тәбрик итәм дип, менә шулай Рөстәм абыйдан мин аны белдем үткәнен. Һәм ул әйтте тагын, минем дә Зәңгәр томан дигән романсым бар, шул ук шигырьгә. Ну, сезнеке бүтән икенче, минем менә ул более классик хәннәр белән язылган. Ә сезнеке шул хәтле миңа ашады дип тәбрик итте Рөстәм абый. Шул хәтле киң күңелле кеше икәнен бу нәрсә миңа менә ачылды. Чөнки бүтән композитор аның шундый ук шигырьгә язылган булса, белмим ничек карар иде. Андый кешеләр бик күп. Күзләремдә минем нурлар киби, сыман нурсыз калла кебек, җырларында сүзләр. Әй сөйкүлем синең, хисең минем өчен әле һаман. Зәңгәр томан, синең хисең зәңгәр томан. Тагын нинди җырлар менә шулай күңелегезгә җылылык бирә бүген, Резеда ханым? Мин бик әйбәт шагыйрьләр белән эшләвемә. Ул да булса, менә Роберт Миннуллин, ул минем якташым, ул да Илештә туган. Ул шул хәтле матур җыр текстлары миңа тәкъдим итте. Безнең җырлар арасында әйтә алам, яратыгыз дигән җыр. Аны кем генә белми инде ул. Дистә еллар буе яңгырый, балалар да, зурлар да. Хәзердә яратып башкара торган җыр. Бәхетле булыгыз. Ул махсус менә бу ике җыр башта язылган иде Римма Ибрагимовага. Аннары Роберт белән син үлгәнче мине сагынырсың дигән җыр. Син үлгәнче мине сагынырсың, җирдәге иң якын кешегә, төн урталарында исәрләнеп кабатларсың минем исемне. Төн урталарында исәрләнеп кабатларсың минем исемне.
Сөембикә операсы шактый күләмле әсәр бит инде, олай маңа шактый көч кирәк булгандыр, шактый иҗат вакыты кирәк булгандыр. Һәм сез аны 3 ай эчендә язасыз, һәм әлеге 3 ай сезнең өчен шактый зур югалтулар вакыты булган 3 айда була. Шулай, мин аңынчы, менә ул 3 ай алдыннан бик күп югалтулар кичердем. Ул да булса әткәй китте. Аннары 1 айда үтмичә әнкәй. Аннары 1 ел үтте һәм минем ирем үлде. Менә шул югалтулар минем өчен әлбәттә бик тирән шундый яра булып булды һәм мин яза алмадым. Минем язырга инде опера театры көтәдер мине. Бәлки алар уйлагандыр, бөтенләй яза алмаска дип, андый фикерләр дә килгәндер. Мине көтеп тордылар алар. Кайчан мин рәткә керәм, кайчан минем күңел тынычлана, кайчан мине яза башлыйм, бер нәрсә дә сорамады миннән беркем дә. Минем тынычланганымны көтеп тордылар. Һәм мин менә тәмам ничектер уйлар ничектер рәтләнгәч, мин шулай тиз генә яздым аны. Ул ниндидер дәрт белән язылды. Бөтен нәрсә шунда кергәндер дип мин уйлыйм. Анда Сөембикә дә бар, анда минем кайгы хәсрәтләрем дә бар, анда бөтен нәрсә, минем бөтен яраларым анда кергән. Шуңа шулай көчле килеп тә чыккандыр бәлки. Шулайдыр бәлки. Музыка язу, гаилә мәшәкатьләре, менә сез аларны ничек берләштерә алдыгыз, ничек матур итеп иҗат итә алдыгыз? Ул тәртиптән килә. Менә дисциплина булмаса, тәртип булмаса, вакытны дөрес бүлә белмәсәң, нинди дисциплина булмаса, аны язырга да, тормыш хәлләренә алып барырга да, минемчә бөтенләй Авырга туры килгән булыр. Авыр да бөтенләй булмас иде. Минемчә ул шул тәртиптән килә. Чөнки менә ник ир атлар композитор була күбесенчә, рәссам була, язучы була. Чөнки аларның хатыннары бар. Аларның домработницалары бар. Аларның шундый ярдәмчеләре бар. Аларның уйлары иҗатта гына. Хатын кызның башында бөтен нәрсә тупланган. Бала да, ий да, һәм иҗатта. Менә шул нәрсәләрне бөтенесен ничектер Җайлап тотырга кирәк. Җайлап тотырга кирәк. Шуннан шул нәрсә булмаса, мин бер нәрсә дә яза алмас идем. Минем үземнең характерым шундый. Мин нәрсәгәдер алынсам, зур әсәрме ул, кичкенә әсәрме ул, мин закка аны сузмыйм. Мин хәтмәле эшли башлыйм. Мин шундый бик организованный кеше ул яктан. Вот. Шуннан минем характердан киләдер ул. Идә инде мин тәртип яратам. Нәрсәдер дөрес ятмаса, нинди китаплар дөрес тормаса, яисә минем күзгә нәрсәдер чагылса, мин яза алмыйм. Башта тәртип булырга тиеш минем йортта, чиста булырга тиеш, аш пешкән булырга тиеш, бөтен нәрсә килешкән булырга тиеш. Шул вакытта гына мин яза алам. Ул андый нәрсәләр булмаса, мин таркалып нитеп яза алмыйм. Алар турында да уйлысы булса, инде шумып булмый. Юк, шумып булмый эшкә. Туган якка таба
90-нчы елларда бик күп иҗатчылар мәҗбүр була иҗаттан читләшергә, башка өлкәгә күчәргә, илнең менә шундый таркаулыграк чоры бит инде. Ә сез интервьюларда әйтәсез, ул чорларда да мин иҗатта кала алдым һәм мин иремә рәхмәтлемен, чөнки аның чит илләр белән контрактлары булды, ул иҗат итеп торды дип. Менә ул вакытта бит әле хәзерге кебек интернет заманы да түгел. Бу иҗатка шикләр юк дигән сүзме? Иҗат итә алган кеше, талантлы кеше кайсы да очракта югалмый дигән сүзме бу? Чынлап та 90-нчы еллар бик катлаулы булды. Аны һәр кеше үзенең тормышында сизде. Ул вакытта әлбәттә бернинди интернет фәлән юк иде. Инде минем менә ирем ул төрле илләрдә эшләде. Америкада ул ел дәвамында эшләде, һәм аннары Япониядә, Испаниядә. Аны чакырдылар, менә шул өлкәдә эшли торган кешеләр. Аның талантын белеп, аның артистлар белән шул аның музыкасы бит номерларга махсус язылды. Цирк өчен. Шуңа күрә без менә акча ягыннан мин бернинди кыенлыклар кичермәдем, бернинди авырлыклар ул яктан. Шуңа күрә мин тыныч кына иҗат итә алдым. Җырлар яза, бүтән әсәрләр яза алдым. Әле Олег ул минем җырларыма аранжировкаларда ясады. Ул эшкәртте минем җырларымны шундый музыкаль әсәрләр иттереп, Рөстәм Үтәй оркестрына махсус шундый нәрсәләрдә булды. Алар яңгырадылар безнең пленумларда, съездларда. Ул бик талантлы кеше иде. Резидә ханым, профессиональ карьерагызны нинди жанрдан башладыгыз? Ялгышмасам, интервьюларда сез аны эстрада дисез. Сезнең 100дән артык романс, Әнгам Әтнәбаев, Роберт Миннуллин кебек легендар шәхесләрнең сүзләренә язылган 200дән артык җыр, спектакльләрегез бар. Халыкка иң якыны эстрада дисез. Сезгә җырчылар үзләре мөрәҗәгать итә иделәрме? Кагаз кимә, ак кагаз, әйтмә миңа, мин белмәдем. Әлеге җырлар бүген дә актуаль. Без консерваториядә укыганда безне өйрәтәләр иде сонаталар, симфониялар, сюиталар, обработкалар язырга. Җырга карата шундый мөнәсәбәт иде, бу җиңел нәрсә, эстрада, ул серьезный нәрсә түгел. Аны шиклиләр иде безнең җырларга, бөтенләй берниндидер игътибар юк иде. Инде консерваторияны бетергәч, мин әлбәттә шундый җитди жанрларда да эшләвемне дәвам иттем. Симфоник әсәрләр, сонаталар, вариациялар, шундый нәрсәләр яздым. Әмма ләкин менә миңа бик шыйдыры җыр язу. Чөнки минем бакча күршеләрем Илдар Юзеев, Шәүкәт Галеев, Рауил Файзуллин безнең менә күршеләр иде. Безнең менә границалар, безнең участокларны күршеләре иде алар. Аларның шигырьләре миңа бик шыйдыры. Миңа алар җыентыкларын бүләк итәләр иде. Мин шуңа күрә җырлар да яза башладым. Әхсән Баян сүзләренә җырлар, Илдар абый сүзләренә бик матур берничә җыр шул елларны язган идем мин. Һәм минем өчен җыр язу ул табигый иде.
Чөнки мин менә тере шагыйрьләр белән аралаштым. Шул ук Ринат Харис белән таныштым. Роберт Миннуллин белән, Радиф Гаташ белән, ул минем әткәйләрнең якташы иде, ул безгә кунакка бакчага киләдер. Анда киләдер Туфан абый Миннуллин. Минем якташым. Бу сезнең якташыгыз. Менә мин алар белән кайнадым бер менә шул нидә? Казанда. Бер Казанда. Шуңа күрә мин җыр язуны табигый иде ул минем өчен. Һәм миңа эстрада җырлары бик ошыйдыр. Миңа ошыйдыр минем менә бераз өлкәнрәк булган. Шулай ук Рафаэль Билалов та укыган, Рашид Абдуллин җырлары. Алар миңа бик ошыйдыр. Алар авторлык ягыннан да бик оригинал иде. Һәм алар халык яратадыр ул җырларны. Turmuşda dergelik, ipteşlik, yoldaşlık iki yandı. Sin unga, min suluğa, sin utqa, min suğa, iki yarım kinetten taşlandı. Ey yavur, ey yavur, ey yavur yürekке ning bıçak tünlerin kadala. İyi buldu son bizge, mehbet bizge, ya Rabbim orala. İyi buldu son bizge, mehbet bizge, ya Rabbim kaygıdan orala. Күп кенә өлкән буын вәкилләре яшьләр опера язмый, шоу-бизнеска кереп китә, тирән мәгънәле музыка белән шөгыльләнми диләр. Хәзер тирән музыка язучы композиторлар юк дигән фикерне ишетү дә кайвакыт күңелсез булып китә. Ләкин бит безнең Алтын Казан мюзиклы, Кара Пулат операсын язган Илмир Низамов, Кави Сәрбәр операсының авторы Миләүшә Хәйруллина, әле күптән түгел генә үзенең сентябрьдә иҗади концертын Сәйдәш исемендәге зур концертлар залында куйган Илмира Галимовалар бар. Эльза Артур Исламовлар, Илмира Калимуллина, Филүс Кахировлар. Бу композиторларның әсәрләрен алар бик матур башкара. Җитди музыканың да киләчәге бар дияргә була. Шоу-бизнес белән параллель рәвештә ул да бит үсә. Бу өлкәнең киләчәге нинди икән? Сез менә шундый алпат композитор буларак ничек билгелисез? Мин ул темаларга уйланам. Чөнки мин Союзда күптән, менә Союз бит ул шундый безне профессиональ композиторларны туплаган шундый организация. Һәм мин әлбәттә яшьләр бар безнең, талантлы яшьләр. Мин бөтен менә сез әйткән әсәрләрне беләм. Ул зур мәсьәлә, әмма ләкин опера, балет жанры безнең күбрәк языла теге елларга караганда. Ниндидер возрождение безнең соңгы елларда. Бәлки минем әсәрләремдә ниндидер бирде этәргеч биргәндер, нигез биргәндер. Алар да менә Ахиярова яза, бездә языйк әле дип уйлыйлар алар яшьләр. Чөнки мин үзем дә шулай уйладым. Менә бит минем әсәрем куелганчы анда бит булды Җиһановның әсәрләре. Захит Хәбибуллинның балетлары бар иде, Шулук Шүрәле бар. Мин дә уйлана башладым, алар язган, ник мин язырга тиеш түгел. Безнең яшьләр дә шулай миңа карап, шул нигезләнеп безнең опытка, алар да шулай уйлыйлар. Yaşa uğra
Ә сезнең күзегез яхшы күрәме? Күзләрне хәзер кулай бәядән бик яхшы табибларда дәваларга мөмкин. Операция нибары 12 минут эчендә ясала. Зинин урамы 1-нче йорт адресы буенча урнашкан Омикрон клиникасына рәхим итегез. Тулырак һәм актуаль мәгълүмат белән omikron.kzn.ru сайтында таныша аласыз. Менә фикерләр алмашу, буыннар аралашуы дигәндә, сорыйсы килә сезнең фикерегезне шулай ук Яңа гасыр телеканалының зур проекты музыкаль Сабантуй хакында. Сез бит инде анда жюрида эшләдегез, быел җәйкеле съемкалар узды. Гомумән менә ничек сезгә телевизион форматта мондый проектлар? Мин ойлыйм, бик матур проект дип бу. Мин шундый киләчәге бар бу проектның, чөнки ул оригиналь проект. Миңа шады менә шулай төрле буыннар, төрле стильдәге җырлаучы җырчылар ничектер менә бер-берсен хөрмәт итеп, яратып, бер-берсенең хитларын, башкаруларын мин күзәттем. Гомумән ул проект миңа бик ошады. Миңа ошады, мин менә катнаштым, Зөһрә Шәрифуллина булды. Һәм Илсияр Бәдретдинова. Алар икесе дә бер-берсенә ошамаган. Әмма ләкин алар икесе дә бик талантлы. Бик шундый үзләренең шармнары бар һәрберсенең. Мин монсын да яратам, тегесен дә яратам. Аларны халык та ярата. Менә аларны бер-берсе белән шулай күрсәтү миңа бик ошады. Мин рәхәтләнеп катнаштым бу проектта. Мин уйлыйм, тамашачыга, гади тамашачыга бу тапшырулар бик ошар дип. Анда утырдылар минем белән жюри агзалары булып, төрле яшьләр, хәтта мин белмәгән яшьләр. Мин аларга хөрмәт белән ничектер яратып карадым. Без дусларча ничектер кабул иттек бу конкурсны. Танышып, дуслашып. Миңа бик ошады. Гомумән менә шул обстановка безнең менә бу тапшырудагы. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә чакырган өчен мине. Ә безгә бик рәхәт булды сезнең кебек легендар кешеләрнең килеп үз фикерләрен әйтүе, җайлап кына ниндер киңәшләр бирүе. Бик зур рәхмәт сезгә, Резида ханым. Рәхмәт сезгә. Резида ханым, менә бүген тормышка үз карашы булган, иҗатта үз багажы булган Резида Ахярова нәрсәләр турында хыяллана? Әллә инде барысына да ирештегезме сез? Мине шул иҗат җылыта, мине иҗат өметләндерә, дәртләндерә, һәм яшисе килә, тагы да яңа әсәрләр язасы килә, файдалы буласы килә, яшьләргә дә, милләткә дә. Менә шундый уйлар белән яшим мин хәзер. Гади хатын-кыз, Резида генә булган хатын-кыз, бүген үзен бәхетле кеше дип саныймы? Әлбәттә. Мин үземне бәхетле дип саныйм, чөнки минем бик матур бала чактан бик матур гаилә булды. Минем әби-бабайларым, Башкортстанда әйтәләр, картыкай белән картәтәем, минем дәвәнием, минем әнкәй белән әткәем. Алар миңа бик матур балачак бирделәр. Мин матур татар гаиләсендә, интеллигент шундый гаиләсендә минем балачагым узды. Мин бәхетле кеше, мин бәхетле хатын-кыз буларак, минем матур шәхсән тормышым да бик матур булды. Бик лайыклы һәм бик матур кызымның гаиләсе. Мин горурланам үземнең оныкларым белән. Алар бик акыллы, шундый җитди, әйбәт укыйлар, төрле олимпиадаларда катнашалар. Мин ул яктан да үземне бәхетле дип саныйм. Шөкер дисез. Ие. Сез Яңа гасыр телеканалында сөйләшергә вакыт тапшыруын карадыгыз. Әлеге бер сәгатегезне нәкъ менә безнең иҗат төркеме белән үткәрүегез өчен ихтирамымны һәм тирән рәхмәтемне белдереп, мин бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз, тормышны яратып яшәгез.